Хаумахығыз қадірлі телестудия хызмәткәрләре. Бүгін 25 февраль біздің қадірлі кішібіз, тұрмыш иптәшім, әсәйібіз, өләсәйібіз, туғаныбыз, Айгүл Ғайнулла қызы Илмөхәмәтова матур юбилейін 50 яшын билдәле тип язалар бізге юбилярдың яқындары. Біздің яқын кішібіз бірінші Түккәт ауылында туып үсіп, шул ук ауыл егеті Риф Илмөхәмәтов менән қауышып, ғаилә құрып ебәрәләр. Ұзақ йылдар Сибир тарафтарында Лянтор қалаһында яшәп, туған яқтарына әйләнеп кайталар. Хәзерге вакытта Мәләвез қалаһында матур итеп дөнья көтәләр. 2 кыз, 1 малай үстерәләр. Өлкән кызлары Назгөл Өфе қалаһында эшләп йөрөй. Уртансы кызлары Гөлсәсәк Мәләвез қалаһында яшәй, 1 кыз үстерә. Улдары Ильяс 4-нче класста укып йөрөй. Әлеге көндә кадерлебез матурлык салонында парикмахер булып эшләй. Ул алсак, яқты йөзле, эшсән, ярдәмсыл, аш-һуга оста, бешергән ризыктары бик тәмле. Без кадерлебезгә исәнлек, һаулык, узын гомер, ак бәхеттәр, алдагы тормышында, эшендә уңыштар теләйбез. Без уны бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Әсәйебез, безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә, һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә, туган көнең менән котларга. Төрле сакты күргәнһеңдер, әсәй, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебез, терәгебез булып, узак яшә безнең арала. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Риф, кызларың Назгөл, Гөлсәсәк, улың Ильяс, янсәрең Амелия һәм барлык тугандарың Мәләвез, Күмертау калалары, Исәнгол, 1-нче Түккәт авылдары. Хөрмәтле Айгүл Ғайнулла кызы, якындарыгызның изге теләктәрен моңлы йырга кушып тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Юбилейгыз котлы булһын. Мизгелләрне сагынып көтәбез. Гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганчы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганчы. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганчы. Якты дөньяларга
bir tuğaş Yeşergeydi tuyğanışı Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yeşet Xuday yüzleri tolğanışı Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yeşet Xuday yüzleri tolğanışı